Районда һәр белем бирү учреждениесенә туган якны өйрәнү музейлары бар. Иң мөһиме экспонатларны дөрес саклау кирәк, ди Флора Мырзаханова. Ничек сакларга, ничек исследовать, изучать, ничек, как комплектовать. Нинди ул музейный әле экспонат булганча, ул музейный предмет. Экспонат белән музейный предметның арасын объяснять итәбез, нәрсә ул. Киңәшмәшендә катнашкан тарих укытучыларына һәм мәктәп музейлары җитәкчеләренә Людмила Рыбакова үз тәкъдимнәрен җиткерде. Запущен социально Күптән түгел генә сугыш хатын-кыз йөзле түгел дигән социаль-гуманитар проект старталды. Аның кысаларында хезмәт фронтында эшләгән хатын-кызларга аерым стендлар булдырырга, аерым материаллар тупланырга тиеш. Бөек җиңүнең яшь геройлары кем, аларның батырлыгы нидән гыйбарәт, ни өчен алар бу батырлыкны эшләгән? Нәкъ менә шушы ике почмак мәктәп музейларында булырга тиеш. Бикүле мәктәбендә туган якны өйрәнү музее 1992 елларда оештырыла. Бүгенге көнгә биредә бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаена укучылар белән шактый эшләр башкарыла. Балалар белән, укучылар белән эзләнү эшләре алып барабыз. Сугыш чоры балаларын да тупларга тырышабыз. Менә күптән түгел генә Лица Победы дигән шундый стенд ясап куйдык, шулай Бөек Ватан сугышы ветераннарының фотоларын туплап ясадык аны. Тыл ветераннарының өйләрендә булдык. Аларга инде балалар белән әңгәмәләр үткәрдек. Кичкенә генә бүләкләр ясадык тыл ветераннарына. Һәм сугыш чоры балалары белән дә менә шундый очрашулар уздырырга исәпләп торабыз. Киңәшмәдә алга-таба фәнни эзләнүләрне алып бару, экспонатларны исәпкә кую һәм теркәү эшләрен дәвам итү буенча бурычлар куелды.